Һәр кешегә кирәкле сыйфатлар. Тәкъвалык. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһы Тәгаләнең әмерләрен үз вакытында, билгеләнгән вакытында үтәргә омтыла иде. Раббыбызның кушканнарына карата игътибарлы булды һәм тырышлык күрсәтте. Раббыбыз Аллаһның тыйганнарыннан ерак торды. Билгеләгән тәкъдиргә риза булып, һәр мизгел өчен шөкранә кылып, авырлыкларга карата сабырлык күрсәтте. Аллаһы Тәгалә биргән мөмкинлекләрне кулланып, шуның бәрабәрендә аның мәхәббәтен яуларга тырышты. Аллаһы Тәгалә сөйгәнне эшләп, яратмаганнан сакланды. Бер мизгелгә дә Аллаһы Тәгаләне истән чыгармады. Раббыбызның ачуыннан ерак булырга киңәш итте. Шуңа күрә дә Кыямәт көнендә Расул Әкрәм саллаллаһу алейхи ва саллям муттақиларның, ягъни тәкъваларның җитәкчесе булачак. Без дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның үрнәгенә ияреп, тәкъвалар рәтеннән булырга ниятләп, һәр эшебез белән Аллаһы Тәгаләнең ризалыгын казанырга тырышыйк.